Hayırlı ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Идел елгасын сауыктыру федераль программасы ничек үтәлә? Яш фермерларга ярдәм итү программасы гамәлдә. Буа районы Исәк авылында яңа кошчылык фермасы ачылды. Сак булыгыз еланнар. Татарстанда кешеләрне елан чагу очраклары бар. Түбәнкама нефть химиясе заводында тантаналы рәвештә 5-нче буын каучук производствосын ачтылар. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Биредә елына 60 000 тонна синтетик каучук җитештерү күздә тотыла. Бу заманча предприятие, аңа автомобиль шиннарын җитештерүчеләр өчен ихтыяҗ бар. Проектка 11 миллиард сумнан артык инвестиция җәлеп ителгән. Нурлатта авыл җирлекләрендә активлыкны арттыру, хуҗалык итүнең кече формаларына булышу мәсьәләләренә багышланган йомгаклау киңәшмәсе узды. Республика районнары, авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар һәм Шулман аръягы территориясендәге шәхси ярдәмче хуҗалыклар вәкилләре фермерлыкны үстерү тәҗрибәсе белән танышты, ә пленар утырышта шундый зона очрашуларына йомгак ясалды. Тулырак киләсе репортажда. Менә бу үзендә җитештерелгән продукцияне эшкәртү буенча кече комплекс. Нурлат сөте хуҗалыгында үгезләр симертәләр, ашык үстерәләр, маллардан сөт сагалар. Сөт цехында көн саен 15 тонна сөт эшкәртеп, 12 төр продукция җитештерәләр. Әле яңарак кына ярым фабрикатлар, ит продуктлары җитештерү цехы ачылган. Анда тәүлегенә 5 тоннага кадәр ит эшкәртелә. Үзләре үк икмәк күмәчтә сала. Шушы көннәрдә бирдә чиста су тутыру цехы да эшли башлый. Буларның барысы да Нурлат гумуми бренды белән гамәлдә була. Вода устраивает потребителя как высшей категории, потому что она уже идет из земли. Нурлат районы республиканың Шулман аръягы төбәгендә зур агробизнес өлкәсендә генә түгел, ә кече авыл хуҗалыгы предприятиеләрен үстерү буенча да лидерларның берсе. Бирдә тудырылган шартлардан нәтиҗәле файдаланып эшләргә күнеккәннәр. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга фермерлар, хуҗалыклар, зур булмаган предприятиеләр продукциясе тәкъдим ителде. Авыл җирлекләрендә активлыкны көчәйтү мәсьәләләрен ахырдан пленар утырышта тикшерделәр. Фермерлар, авыл хуҗалыгы җирлекләре башлыклары күтәргән күп кенә мәсьәләләр оператив рәвештә хәл ителгән. Әйтик, минем субсидияләр системасы эшли башлаган. Ул бер атна дәвамында дотацияләр алу өчен кирәкле белешмәләрне үзе формалаштыра. Хәзер ярдәм төрләре аз түгел. Акча савым сыерларын асрауга, кече фирмалар төзүгә бүлеп бирелә. Азык үзәкләре төзелә. Эшчәнлек активлык, ашык үстерү һәм терлекчелектә генә түгел. Татарстанда 2025 елга кадәр авыл территорияләрен комплекста үстерү федераль программасын гамәлгә ашыруның беренче ел нәтиҗәләре уңышлы гына. Первый год реализации госпрограммы объем средств по республике составил 3,1 миллиарда. В первую десятку вошел только Алькеевский район, а Спасский район замыкает рейтинг с полным отсутствием финансирования. Фәрит Мөхәммәтшин җирлек башлыкларына урыннарда булдыклы кешеләр табып, аларга ярдәм итүнең барлык чараларын аңлатуны тагын бер кат сорады. Дәүләт совет рәисе 4 зона очрашуына йомгак ясады. Республикага яхшы традицияларга кирип китте. Менә шушындый яз башында чәчү алдыннан быел әзрәк соңгарак та калдык. Үзебезнең җирле үзидарә органнарының җитәкчеләре белән, эшмәкәрләр белән авылда яшәүче очрашып, уртага салып фикер алышу. Инде менә 4-нче площадкада дип әйтик, Нурлат районында бүген күрсәттеләр дә, карадык та, бик нәтиҗәле сөйләшү дә булды, тәкъдимнәр дә булды. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән авыл җирлекләре, шәхси ярдәмче хуҗалыклар, гаилә фермалары, кооперативлар дипломнар, акчалата премияләр алды. Нурлатка сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин киләчәк балалар иҗаты үзәгендә дә булды. Бу яшь буынга төрле өлкәләрдә үз сәләтләрен ачу, күрсәтү өчен уникаль мәйданчык. Судно модельләре стаханәсе, шүлмәк ясаушы, патриотик хәрәкәт, театр студияләре, хәтта үз мультстудияләре дә бар. Балалар парламент башлыгына Габдулла Тукай әсәрләре буенча куелган беренче мультфильмны күрсәтте.
Кайбер нуратлылар өчен бу көн озакка истә калыр. Алар яңа фатир ачкычларын алды. 3 катлы йорт нефть тармагы хезмәткәрләре өчен социаль ипотека буенча төзелгән. Квартира отличная, ремонт очень хороший. Можно сделать минимальный ремонт в плане кухню обустроить, кухонный гарнитур, там мебель поставить минимальную и уже заезжать жить. Фәрит Мөхәммәтшин яңа фатирга күченүчеләрне котлады. Һәр кайсына бәхетле гаилә тормышы теләде. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Мамадышта Республика спорт министрлыгы коллегиясенең күчмә утырышы узды. 2018 елда Мамадышта спорт адаптация мәктәбе ачылган иде. Инвалид һәм үсеш ягыннан үзенчәлекле балалар белән махсус әзерлекле белгечләр шөгыльләнә. Биредә тәрбияләнүче 7 бала Россия җыелма командасы составына кертелгән. Алар 2022 елда бөтен дөнья кышкы махсус олимпиада уеннарында катнаша. Утырышта республикада адаптив спортның торышы һәм үсеш перспективалары турында спорт министрлыгы белгечләре, Дәүләт Советы депутатлары, хакимият вәкилләре фикер алышты. «Жизнь без границ» проекты авторлары Татарстан президенты ярдәмендә Республика спорт адаптация мәктәбе һәм филиалларының 6-нчы ел инде уңышлы эшләвен билгеләп үттеләр. Аларда 26 тренер эшли, 250-дән артык бала шөгыльләнә. 3 яшькә кадәрге балалар тәрбияләүче декрет ялындагы аналар, 50 яшьтән өлкәнрәкләр, мәктәпкәчә яшьтәге балалары булган эшсез хатын-кызларга бушлай белем алу мөмкинлеге бирелә. Халыкны эш белән тәэмин итүгә ярдәм итү программасы буенча 17 кеше график дизайн юнәлеше буенча укуларын башлап җибәрде. Элек инженер булып эшләгән Венера Әбелхәйрова күптән иҗади эш турында хыялланган. Декрет ялында вакытта график дизайн төркеме туплануын белгәч, гариза җибәрергә тәвәккәлләгән. Я, если честно, уже 6 лет нахожусь в декрете. Мин инде 6 ел декретта. Балаларның яше арасында аерма зур түгел. Бу хакта беренче баламны тудыргач та белгән булсам, күптән укыр идем. 3 ел элек башка белгечлеккә документлар тапшырдым. Тик пандемия сәбәпле төркем җыя алмадылар. Анастасия Алексеева фотограф булырга өметләнә. Дистанцион уку иҗади эшне башлап җибәрү өчен менә дигән мөмкинлек. Узнали в интернете. Интернеттан белдем, дусларда киңәш иттеләр. Фотошоп буенча түләүле курслар узарга теләгән идем. Бу форумны тапкач гариза бирдем. Мине укырга чакырдылар. 17 кеше эш белән тәэмин итүгә ярдәм итү программасы ярдәмендә бушлай белем ала. 3 ай буена график дизайн нигезләрен өйрәнә. Аларга Казан мәгълүмати технологияләр һәм элемтә техникумы укытучылары ярдәм итә. Обучение для гражданина совершенно бесплатно. Оно финансируется из федерального бюджета. Гражданнар өчен уку бушлай. Ул федераль бюджеттан финанслана. Республикада федераль дәрәҗәдә сайланган 3 оператор белем ала. Беренчедән бу WorldSkills. Аларның Татарстанда компетенция үзәге вәкиллеге бар. Томск университетының Казандагы белем бирү вәкиллеге дә эшли. Программа демография илкүләм проекты нигезендә тормышка ашырыла. 14 мең кешегә яңа эш урыны булыр дип өметләнәләр. 60 төрле программадан сайларга мөмкин. Өстәмә мәгълүматны «Работа в России» сайтында табарга була. Фарис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгы җитештерү комплексы үсешендә хуҗалык итүнең кече төрләре әһәмиятле урын били. Киләчәктә авылларның тотрыклы үсүе нәкъ менә крестьян фермер хуҗалыкларының, гаилә фермаларының нәтиҗәле эшләвенә бәйле. Инде берничә ел дәвамында Буа районында әлеге юнәлештә даими эшчәнлек алып барыла. Шушы көннәрдә Буа районының Исәк авылында кырчылык фермасы ачылды. Буа районында бардыр бер авыл Исәк диләр, җырлаганда көешен тавыклары җырлай диләр. 10 мең башка исәпләнгән кышчылык фермасының әле ачылып кына килгән мәле, шуңа да кышлар түгел, фермер Илдар Гыймалов яңа төр эшен кили. Бүгенге көндә минем хәзеремдә күркәсе тавыгы 1000 баш. Әле теге ашыган вакытка әзгә теге кирип караучы булса да күз тимәсен дип, шуңа күрә теге саклану чаралары да бар. Исәк халкы авылның соңгы еллардагы үзгәрешләренә сөенеп туя алмый. Ферма төзеләчәген белгәч, тагын да җанланып китте тормыш. Авылыбызда бик зур тантана. Әле менә 2021 елның башында без балалар мәйданчыгы ачылу белән шул хәтле шатланып, горурланган булсак, ярты елда узмады, менә тагын бик зур әһәмияткә ия бер объект барлыкка килде. Бисмилла дип башланган эшнең ахыры хәерле була. Ерактан ук мәчет балкып торган иманлы авылда бигрәк тә. Былтыр
грант аттык. Быйыл тагын пока 14 грант әзерлейбез. Шуларның грантларының арасындан, менә бу Илдар абыйның фирмасы, тавыклар фирмасы дип әйтегәндә, елына 10 мең баш аппарат торган фирма була бу. Тантанага кайткан кунаклар да авылның үткәне дә бай, бүгенгесе дә үрнәк алырлык, киләчәге дә өметле дип үз кичерешләрен уртаклашты. Бу авылның үзенең тарихлары, төрле язмышлары бик кызыклы. Халык телендә бер сыерчык яз китерми дигән фәлсәфи фикер яши. Ләкин Ислам Әхмәтҗанов мәкальләрнең дә искәрмә очраклары булуын аңлатты. Кайчагында халык сөйләменә, халык мәкаліне дә төзәтмә кертмичә булмыйдыр. Китерә ялгыз сыерчык та язны. Аның тел төбе аңлашыла. Бер үзе яз китерүче кыш дип ул Исәк авылының киләчәге өчен җан атып йөрүче Якташлар җәмгыяте президенты Ирек Мөнир улын атый. Авылның кимегәнен, биткәнен карап торасы килми, чөнки монда безнең ата-анабыз яшәгән, әби-бабаларыбыз шунда яшәгәннәр. Һәм инде менә кулдан килгән эшне авыл файдасына эшләмәсәң, ничектер дөрес булмас, ниндидер авылга бер хыянат булыр шикелле. Шуңа күрә минем бөтен теләгем хәзер авылда төрле яңа формалар белән тормышны яңарту. Һәр башланган эшкә теләктәшлек белдерүче, ярдәм кулы сузучы булганда эшләүе дә, яшәүе дә рәхәт. Татарстан кошчылык сәнәгате генераль директоры булып эшләгән Марс Алиев белгеч буларак фермерга киңәшләр бирде. Башлап җибәрдек, республикада Күркәйдән Үз төбәгендә кошчылык фермасы ачылу шатлыгын уртаклашырга кайткан Раил Зияддинов Исәктә агроном булып эшләгән. Суда булыр, эшедә булыр, сезгә исәнлек саулык хәбәр. Исәк халкына бер тагын теләгем. Давай бергәләп поддержим. Гыймаловлар гаиләсе фермерлык эшчәнлеген 2012 елда башлап җибәрә. 1 миллион сум суда алып 500 дәнә күркә үстерә башлый. Бу кыш ите беренчедән диетик ит буларак алдырса, керем ягыннан да калышмый. Менә бу күркәнең авырлыгы 12 килограмм тирәсе. Дөрес тәрбияләп ашатсаң, 20 килограммга кадәр җитәргә мөмкин дип сөйләде цех буенча экскурсия оештырган Илдар Гыймалов. Аллаһ шөкер, бүген секундә клиентларыбыз бар. Итебез тәмле. Безнең хәләл ит. Районда барлыгы 97 фермер хуҗалыгы исәпләнә. Үз эшләрен булдыручыларга республикада төрле программалар эшләп килә, субсидияләр алу мөмкинлеге каралган. Исәк авылында төзелгән ферма яңа эш башларга теләүчеләр өчен зур этәргеч. Авыл халкы да бик моны өмет белән карап күтәреп алдылар, барысы да хуплыйлар, кулларына килгәнчә ярдәм итәләр. Дәүләт тиктирмәй. Менә безнең хәзер яңа клубның проект ясалды. Алла бирсә, 2нче елга яңа клубыбыз да булыр, яңа ФАП булыр, яңа сельсовет булыр. Аннарсын су кертү эшләре дә яңартыла, трубаларын алыштырырга дип бирәбез. Шулай ук проект ясала. Быел авылга килә торган асфальт юлында ремонтларга тиешләр. Менә шундый эшләр эшләнгәндә без битараф булып карап торсак, ярар эшләсеннәр, бер нәрсә килеп чыгар дип көтеп торырга җан түзмәй. Шуңа инде без бу эшләрне башкарабыз. Мөршидә Җихан, Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен Буа районыннан. Татарстанда кешеләрне йылан чагу очраклары бар. Казанда яшәүче берәү Кырыш ерендәге агулы йыланны күрми калган. Табиблар бу кешенең гомерен коткарып калган. Агулы йыланнардан кайда, ничек сакланырга? Бу хакта киләсе сюжетта. Коры көннәрдә республика урман болыннарында, паркларда йыланнарның активлашуы күзәтелә. Йыланнарның үрчү сезоны ахырына якынлаша. Шуңа күрә аларны кояшлы җылы урыннарда күбрәк күрергә була. Соңгы көннәрдә кешеләрне йылан чагу очраклары да теркәлгән. Ну, видели, черные змеи небольшие, так, как называется, не могу сказать. Стараешься как бы не приближаться, уходить или отдаляться. Вот. Опасно, потому что... Да, боюсь, конечно, как-то их не боится-то. Почему боится? Ну, опасные же все-таки они. Поэтому, укусят, мало ли какая там инфекция, что заболевания всякие, потом лечиться, еще умереть от этого можно.
Йыланнар саклану максаты белән һөҗүм итә. Шуңа күрә урманнарда, болыннарда йөргәндә аяк астына карау бик игътибарлы булу кирәк. Белгечләр әйтүенчә, республикада тузбаш һәм кара йыланнар күбрәк очрый. Икесе дә кара төстә, бер үк урыннарда яшиләр. Отличается от змеи тем, что ужа он имеет немножко более тонкую структуру тела. Ике төр йылан да бер-берсенә охшаш. Тузбаш йыланның гәүдәсе нәзигрәк, койрыгы очлырак, башының уң һәм сул ягында соры таплар бар. Ә кара йыланның төсе карарак, гәүдәсе киңрәк, койрыгы да артык очлы түгел. Тузбаш агулы түгел, тик куркудан шагып тәндә эз калдыруы бар. Ә кара йылан күпкә хәтәррәк. Агуы канга үтеп кирсә, хәтта кешене үтерергә дә мөмкин. Алар гадәттә аяк-кулларны чага. Тәнгә агуы озак тарала. Тик югары температурада һәм хроник авырулар бу процессны тизәтергә мөмкин. Шуңа күрә йылан чаккан очракта кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итегез. Чаккан урынны шунда ук бинт яки чүпрәк белән кысып бәйләргә, күп итеп су эчәргә кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Татарстан яңалыклары. Татарстанда иделне сауықтыруға экология илкүләм проекты буенча 1 миллиард 400 миллион сум акча бирелгән. Төп акча канализацияның биологик чистарту корылмаларын масштаблы реконструкцияләүгә яки төзүгә тотыла. Казанда Питрәч районының Кащак авылында биологик чистарту корылмаларын масштаблы реконструкцияләү дәвам итә. Уникаль су объектларын саклау төбәк проектын тормышка ашыру өчен 3 су объекты тернәкләндерүне күздә тота. Лаиш районының Никольская авылында Миша елгасының уң кушылдыгын, Мамадыштан Нократ елгасын, Лаиш районының Державина авылында буаны чистарту каралган. Экология илкүләм проекты Россиядә 2019 елдан башлап ил президенты Владимир Путин инициативасы белән гамәлгә ашырыла. Иделне сауықтыру программасы федераль проекты буенча безнең республикада 12 объект инде эшләнеп бетеп килә. Бүгенге көндә инде башка районнарда, мисал өчен, Алабуга шәһәрендә инде, Казан шәһәрендә һәм башка Зеленодольск шәһәрендә инде безнең инде чистарту корылмалары реконструкцияләнеп килә. Бүгенге көндә инде менә реконструкцияләнеп кулланышка керткән объектларда без инде контрольне алып барабыз, чөнки алар реконструкцияләнеп яңадан төзелеп кенә түгел, алар киләчәктә дә дөрес итеп эксплуатация үтеп, кулланып, менә бу суларны чистартып, тиешле микъдарда гына матдәләрне, пычраткыч матдәләрне ташлап, безнең сулыкларыбызны зыян китермәскә тиешләр. Менә Росприроднадзорның Иделкама регион идарәсе шушы юнәлештә безнең төп бурыч булып тора, чөнки безнең Иделкама елгалары федераль объект булып санала. Безнең инде махсус анда мониторинг нокталары бар, ягъни біз закон бузуу чарагы булмаса да даими рәвештә мониторинг үткәреп торабыз. Моның өчен дә федераль бюджеттан аерым финанс ярдәм ителә. Мөслим районы гимназиясе эшчәнлеге башка белем йортлары кебек үк үз агымында эшли кебек, ләкин һәр вакыт яңалыкка һәм заман белән бер адымда атларга омтылу белән аерылып тора. Быел гимназияны 22 укучы тәмамлады. Әле шушы көннәрдә генә сборлар башланып китте. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан әлеге гимназия эшчәнлеге белән якыннанрак танышып кайтты. Әлеге уку йортына килеп керүгә үзеңне зур гаиләнең бер өлеше кебек тоясың. Төпле белем бирүдән тыш әхлак тәрбиясе нигез итеп алынган гимназиядә менә шушы матурлыкны балалар үз куллары белән тудырган. Бу әлбәттә кул иҗаты гына түгел, ә яңа технология кулланып эшләү нәтиҗәсе дип таныштырды 8нче сыйныф укучысы Рәзилә Ахунова. Гимназиядә цифрлы һәм гуманитар профильдәге үсеш ноктасы үзәге ачылды. Шушы программа нигезендә күп кенә җиһазлар кайтарылды. Мәсәлән, 3D принтер ярдәмендә махсус пасел материалдан үзебезгә кирәк булырда 3D модельләр ясап башладык. Шуларның берсе печенье формалары. Гимназияның директоры һәм укытучылар коллективы укучыларның җитештерүчән хезмәт юнәлешен үстерү өчен барлык шартларны да тудырган. Эшчәнлекнең нәтиҗәләре итеп безнең инде максат куеп эшлибез. Һәрбер проектның нәтиҗәсе ул нинди дә булса продукция ясарга, продукция чыгарырга һәм ул продукция укучының укытучыга гына түгел, ә инде тирә-юньләргә дә файдалы булсынга. Без Мөслим гимназиясенең Балкыш укучылар үзидарәсе сезне сәламлыйбыз. Гимназия каршында Балкыш дип аталган укучыларның үзидарә оешмасы да эшләп килә. Инде 4 буын алмашырга өлгергән. Biz һәрбер укучының, баланың, хәтта укытучының мәктәп тормышы тагында кызыклы һәм вакыттыргыч булсын өчен армый-талмый хезмәт куябыз. Безнең сафларга һәр яктан камил, калган укучыларга да үрнәк була торган укучылар гына кабул ителә.
Безнең эшчәнлекнең төп бурычы гимназиябезгә терәк һәм таяныч булырлык шәхесләр булу, барлык укучыларга гимназия кыйммәтләрен сеңдерү, укытучыларыбызга һәр яклап ярдәм итү һәм инде үз мәктәбебезнең патриотлары булу. Без үз эшчәнлегебезне аерым проектларны тормышка ашыру форматында алып барабыз. 7 ел буе гимназиядә татар телендә тылсым, рус телендә ключ газеталары чыгып килә. Шулай гимназия күләмендә мәсәлән рекордлар китабы бар. Ул гимназиядә төрле яклап үзен күрсәтә алган укучыларны без анда теркәп барабыз. Анда безнең спортсменнар да бар, анда бар безнең уку алдынгылары да. Һәм инде нинди өлкәдә рекорд куйган укучыларыбыз барсында инде шушында кертеп барабыз. Һәм инде укучыларны әзрәк шушы эшкә үсендерү өчен инде без төрле символикалар, төрле бүләкләр уйлап табабыз. Өстәлдә бар безнең шундый золотой запас гимназия, бу инде олимпиадаларда иң күп уңышка ирешкән укучыларыбызга бүләк итәбез. Төрле һәм инде алар үзләре дә шушы эшне үзләренең инициативасы белән эшлиләр. Программалаштыру остасы булу заман таләп иткән һөнәрләрнең берсе. Шуңа да гимназия каршында әлеге юнәлешне үз итүчеләр өчен дә түгәрәк эшли. Программистлар берләшмәсе яңа программалар өйрәнү, фотографияларны, видеоларны төрле программалар ярдәмендә үзгәртү өстендә эшлибез. Мәктәптә уздырыш алырга техника порталына килә, Instagram социаль чатларында мәктәбебезнең яңалыкларын яктырып бару безнең вазифа булып тора. Экология эшмәкәрлек юнәлешендә дә бик актив эш алып барабыз. Әнә шулай ялкынланып сөйләүче укучылар тәрбияләгән гимназиянең Мөслим районында гына түгел, республика күләмендә алдынгылар рәтендә булуы табигый. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Мөслим районыннан. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.